Урыс халқында бар бик яхшы әйтем. Выбирай жену не в хороводе, а в огороде ди. А бездә менә минемчә шул хәзер инде огород юк эшләре. Ул теге бакчага апарып эшләтсә хатынын, инде ул минемчә урысча әйтмешли не в прямом смысле, в переносном әйткәндер инде бәлки ул. Әйтәсе килә. Алар шул теге икәү дә күңелле чакта танышалар да, менә әйтәсем килә. Ник менә алар зак яши алмый? Чөнки алар менә кайдадыр барып кайтырга кирәк, күңелләшергә кирәк. Шунда гына очрашалар да, йөриләр бергә. Кыз белән егет. Алар шул теге ништер эс калдыра күңелендә, тарихында, хәтерендә. Иң яхшы мизгелләр шун белән бәйләнештә. Менә тегендә биюгә бардылар, монда бер концертка бардылар. Һәр кайсы шул теге ассоциативный связь урысча әйтмешли. Алар кирәк, мәсәлән, инде урысча әйтмешли бер пот туз ашап булмый инде. Ә шунда да бер нинди эш белән шөгыльләнергә. Менә бергә эшләгән кешеләр бер җирдә эшләгән. Алар инде төрле хәл булганда бер-берсен беләләр. Бер-берсен беләләр. Әйтәсем килә, ул адәм баласында нәрсә ошамый? Бер-берсен менә кеше бит инде урысча әйтмешли достоинство, недостатки дип атыйлар урысча. Һәр кайсы үз ягыннан үзенең яхшысын күрсәтергә тырыша. Ә минемчә, минем фикер буенча, ул беркайчан да соң булмас. Берәүдә әле менә бу яхшылык җире, ягы, сыйфаты миңа ошамый дип бер дә әйтмәс. Ә җитмәгән җирләрен алар яшереп торалар. Шуннан соң теге килеп чыга. Мин үзем мәсәлән бер йөрешә башлагач бер кызга шул вакытта фәлсәфи рәвештә әйтеп салдым. Әйдә, мин әйтәм, бер-беребезне күрсәтик нинди икәнне. Чөнки соңыдан хислар суына башлагач, без үзебезне яхшы яктан тырышырбыз күрсәтергә бер-беребезне. Ә башта мин әйтәм, әле бер-беребезгә кызыксынган чакта, әйдә, нитеп. Без әйтәсе килә, соңыдан инде мин бер теге әнисе аны теге дин кешесе булды, әтисе бу дин кешесе булды. Ә шуны карамастан ул соңыдан аны теге атна кич утырып мин Коръән укыганга шул теге анасына сөйләгән, анасы яратмаган, бәлки анда инде алар өендә Коръән китабы да, Библиясы ятадыр. Бер көн әйтәм, ник сез аны Библияны Коръән китабына өстенә куйдыгыз, әйтәм, янында ятсын дидем. Моны инде малай белән кызны шул теге әбисе татар әбисе тәрбияләгән, шуны алар бераз татарга яхшы карыйдыр. Шуны инде мин инде очрашмый башлагач, ул кызын апарганда ширкәүгә да диннәрен ималайында, кызын да инде үзгәрткән диннәрен имеш. Әйтәм, менә нәрсә? Бара-бара ул ни? Каян беләсең? Алдан сөйләшеп куярга кирәк ул, мәсәлән, әле теге йөрәккә нәрсә инде дип әйтәләр инде. Кармак кирмәгән чакта, ул мәхәббәт кармагы. Шул әле теге надо разобраться на берегу дип әйтәләр. Яр буенда һәммәсен белергә, сөйләшеп куярга кирәк. Нинди дин кабул ителәчәк бу гаиләдә? Балаларны нинди диндә тәрбияләшәк, тәрбия булачак. Һәм бүтән. Анасы миңа имеш, теге улакта модага кергән брачный договор имеш. Шуны булырга тиешсез ди. Мин бераз уйлап куйдым, аның эше дә юк, эшләгән җире юк, билеме дә юк, торган фатиры да юк. Ә миндә кирсенчә бөтен нәрсә бар. Ул айрышканда шул брач договор дигән шунларга нәрсә кертәсе икән, ни таләпләрне кертәсе икән, мен әйтәм, чөнки кызында бер нәрсә дә юк аның. Озын сүзне кыскасы шул, мин аны тарткан тәмәкесендә киметсәм дә, уйлап куйдым, соңрак бәлки ул үзенең нормасына килер яңадан дип. Тел, дин турында да шуңа туктатып куйдым мин. Никахтан баш тарттым инде. Шуның белән тамам, сау булыгыз. Вакыт бетте.